إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهديه الله فهو المهتد ومن يضلله فلن تجد له وليا مرشدا وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن اتبعه. Аллаһы субханаху ва хак тәгалә безләрне юктан бар кылды, безләргә иман, тауфик, хидаят бирде, безләрне һәр бер нигъмәт белән кайгыртып, безләргә үзенең мәңгелек бәхет, җәннәт йортына кайту өчен илчеләрен җибәреп, безгә хакыйкатьне аңлатып, кая җәннәт юлы, кая җәһәннәм юлы һәр берсен бәян кылды. Аллаһ субханаху ва хак тәгаләгә шушы һәм башка нигъмәтләре өчен күпме генә хәмд сана, мактау ва улуглаулар әйтсәк тә, бу газиз кардәшләрем аздыр. Шуңа күрә һәр даим, һәр мизгелдә Аллаһ тәгаләгә шөкер итик. Аллаһка хәмд сана әйтик. Мактау, улуглаулар белән телебез һәр вакыт мәшгуль булсын. Җир һәм күкләргә Аллаһның рәхмәте бүләге булып килгән, сөекле пәйгамбәребезгә күңел түрләребездән чыккан дугаларыбыз Аллаһ тәгаләнең сәламе ва салаваты булсын. Аллаһ субханаху ва тәгалә бөтен җир йөзен безгә хезмәткә тапшырды. Җир һәм күкләрдә гаҗәеп дәрәҗәдә камиллек, төгәллек белән бер тәртип төзеде. Һәр мәхлук үз урынын, үз вазифасын белә. Кайгыртучы Раббы һәр кайсысын ризыкландырып, тәртипкә салып тора. Һәм шушы Аллаһ куйган тәртипне бозу, Аллаһ тәгалә төзегән шушы камиллекне җимерү адәмнәр өстенә зур гынах булып ята. Аллаһ тәгалә Куръани Кәримдә әйтте: "Ва ла туфсиду фил арди ба'да ислахиха, вад'уһу хауфан ва тама'a, инна рахматаллаһи карибун минал мухсинин." Аллаһ тәгалә җир өстен бер тәртипкә китергәннән соң, тәртипләп, яхшылап куйганнан соң, сез шушы җир өстен үзегезнең кыла торган гынахларыгыз белән, үзегезнең золымлыкларыгыз белән, бузыклыкларыгыз белән шушы тәртипне Аллаһ тәгалә бозмагыз диде. Бозмагыз бу тәртипне диде. Һәм Аллаһ тәгаләгә курку белән, Аллаһ субханаху ва хак тәгаләгә өмет белән дуга кылып ялварыгыз. Һәм белегез, Аллаһ тәгаләнең рәхмәте изгелек кылучыларга бик якын диде. Гынахлар сәбәпле, бузыклыклар сәбәпле Аллаһ тәгалә кешеләрнең йөрәкләренә сеңдергән бер-берсенә карата дуслык, үзара хөрмәт, мәрхәмәтлелек хисләре бетә. Әгәр Аллаһ кешеләрнең күңелләренә бер-берсенә карата рәхимле булу, бер-береңне хөрмәт кылу кебек фитри, табигый булган, гадәти булган нәрсәләрне иңдерсә, гынахларыбыз, Аллаһ тәгаләнең әмерләреннән чыгуларыбыз шушы гадәти булган, табигый булган нәрсәләрне дә җимерә. Аллаһ тәгалә Куръани Кәримдә безләрнең бер-беребезне якын күрүебезне, бер-беребезне яратуыбызны Аллаһының олуг нигъмәте икәнен әйтте. Һәм шушы нигъмәтне һәр даим искә алып, моны онытмаска чакырды. Вазкуру ни'маталлаһи алейкум. Аллаһ тәгалә әйтте: Аллаһның сезгә булган
шушы нигъмәтен искә алыгыз. Искә төшерегез, истә тотыгыз. إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم. Сез әгәр кашандыр бер-берегезгә дошман булсагыз, бер-берегезгә шит булсагыз, ул сезләрнең йөрәкләрегезне берләштерде. Ул сезнең йөрәксезне күрештирде, таныштырды, йөрәкләрегезне берләштерде. فأصبحتم بنعمته إخوانا. Һәм сез Аллаһның сезгә булган нигъмәте белән бер-берегезгә туган булдыгыз. Бер-берегезгә кардәш булдыгыз. Күпме еллар гарәпләр үзара сугышып яшадылар. Күпме кан түктеләр. Күпме бер-берсеннән үч алулар, һаман тирәнгә төшеп, шушы сугыш афәтләре бетмәде. Ләкин ислам нуры килеп, сөйкле пәйгамбәребезнең сөннәте килеп, Аллаһы Тәгалә гасырлар дәврендә барган дошманлыкны дуслык белән, кардәшлек белән, нәфрәтне мәхәббәт белән алыштырды. Һәм кайчандыр алар диннең теге ягында, иманның теге ягында бер-берсен күрә алмыйча дошман булып яшәсәләр, дингә килгәч, Аллаһның илчесенең сахабалары булгач, алар бер-берсен шул кадәр яратучы, шул кадәр кадерләүче туганнарга әверелделәр. Азиз кардәшләрем, субханаллах, дөньяның бер малы да, алтыны һәм көмеше дә, доллар һәм евросы да кешеләрнең йөрәкләрен берләштерә алмый, Аллаһның дине берләштергән кебек. Аллаһ Тәгалә Коръәни Кәримдә әйтте: "Вәәлләфә бәйнә кулубихим." Аллаһ аларның йөрәкләрен бәйләде. Аларның йөрәкләрен берләштерде. "Ләу анфaqta ма фил арди җами'ан ма аллафта бәйнә кулубихим." Әгәр дә син, Аллаһ Тәгалә сөйкле пәйгамбәренә әйтте, әгәр дә син җирдә булган бөтен байлыкны бирсәң дә, җирдә булган бөтен җир хазинәләрен, җир байлыкларын бирсәң дә, син аларның таркау йөрәкләрен берләштерә алмас идең ди. Йөрәкләрне акча белән генә сатып алып булмый. Кешегә байлык биреп кенә булмый. Бүген байлык киресенчә безләрнең йөрәкләребезне тарката. Ике кардәшнең кесәсендә бер тиен акчалары юк, шунычка ялгап яшиләр, шул кадәр бер-берсен яраталар. Бер көнне бергә бизнес башлап җибәрәләр. Бергә сәүдә итә башлыйлар, 3 елдан бер-берсен күрә алмыйлар. Шуңа күрә киресенчә Аллаһ Тәгалә шуңа күрә әйтте: "Әгәр дә җирнең бөтен байлыкларын бирсәң дә, син аларның йөрәкләрен җыя алмас идең ди. Ләкин кем җыя йөрәкләрне? Вәлакинналлаһа аллафа бәйнәһум." Бәлки Аллаһ ти. Ләкин Аллаһ ти аларның араларында йөрәкләрен бәйләде. Бер-берсенә мәхәббәт, дуслык, кардәшлек бирде. Иннаху азиз. Чөнки Аллаһ газиз, бөек, гыйззәтле, көчле, хаким һәм ул хикмәтледер диде. Азиз дусларым, менә сахабалар вакытыннан әгәр дә без бүгенге көнебезгә кайтсак, бит һәрбер аят ул кыямәткә кадәр Аллаһның аяты, бер аят Аллаһның искерми һәм гамәлдән чыкмый. Һәм газиз кардәшләрем, без менә монда утырган мөселманнар, хатын-кызлар бүлмәсендә утырган мөслимәләр, безнең күбебез менә шушы йортка килгәнче бәлки бер-беребезне белмәгәнбездәдер. Каядыр бәлки кемдер химиядә бер-берсе белән күрешкәндер, каядыр урамда күрешеп киткәндер, каядыр сурәтен күргәндер. Ләкин, азиз кардәшләрем, Аллаһ Субханаху ва Тәгалә бүген безне монда китерде. Бүген без бер-беребезне күреп сәлам бирәбез. Без күрешәбез, хәл-әхвәлләр сорашабыз. Әгәр дә кайсыбызгадыр кайгы килсә, аның өчен кайгырырга тырышабыз. Бер-беребезне кайвакыт күрми торсак, сагынып талабыз. Бит мәчеткә килгәнче, намаз юлына килгәнче безнең
мондый хисләребез бар идеме? Кайвакыт бергә намазга, бергә гыйбадәткә йөргән кардәшең бер анадан, бер атадан туган, бер туганыңнан да якын була. Кайчандыр син аны белми дә идең. Кайчандыр син аны күрми дә идең. Кайчандыр син аның өчен кайгырмый идең, аны сагынмый идең, аны күргәч сөенми идең. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә әйтте, нәрсә диде? Фа асбахтум би нигъматихи ихвана. Аллаһның нигъмәте белән сез туганнар булдыгыз. Сез кардәшләр булдыгыз. Һәм менә бу нигъмәтне, азиз кардәшләрем, саклап тору, аны ныгыту, аны какшата торган нәрсәләрдән саклану һәрберебезнең өстендә фарыз булып тора, ваҗиб булып тора. Мөселманнар арасында дуслыкны, кардәшлекне нәрсә арттырса, Аллаһ аны безгә яки ваҗиб, яки сөннәт итте. Моңа мисаллар күп китерергә була. Һәм мөселманнар арасындагы дуслыкны, мәхәббәтне нәрсә җимерсә, нәрсә бозса, Аллаһ аны шәригатендә харам кылды. Һәм моңа да мисалларны күп китерергә була. Һәм газиз кардәшләрем, Аллаһы Тәгаләгә бөтен өммәтнең татулыгы, бердәмлеге генә түгел, хәтта һәрбер ике кардәш арасындагы мәхәббәт тә кадерле. Аллаһ Тәгаләгә шушы ике кардәш арасындагы дуслык та кадерледер. Әгәр дә ике кардәшнең арасына шайтан кирип, аларны айырырга, бутарга тотынса, аларның бер-берсенә булган мәхәббәтләрен җимерергә тотынса, Аллаһ Тәгалә өммәтне нәрсәгә чакырды? Тизрәк буларны дуслаштырыгыз дип чакырды. Һәм беләбез, Аллаһ каршында иң изге эш, әгәр дә иң изге эшнең берсе, ике аралары өзелгән кардәшне араларын төзәтү булса, Аллаһ каршында иң яман эшләрнең берсе, ике дусның арасын җимерү ватудыр. Һәм Аллаһ Тәгалә Коръәни Кәримдә әйтте: "Иннамал муъминуна ихва". Дөреслекдә иман ияләре, алар фақат кардәшләр генә ди. Алар кардәшләр, алар туганнар ди. Фа аслиху байна ахавайкум. Шуңа күрә кардәшләрегез арасында араларны төзәтегез ди. Төзәтегез. Дуслыгыгызны ныгытыгыз. Әгәр дә каядыр кемдер талашып, фитнәләшеп китсә, аларны дуслаштырырга тырышыгыз, сәбәбен табыгыз. Ваттакуллаһ. Һәм Аллаһы Тәгаләгә тақва булыгыз, лааллакум турхамун, бәлки шул вакытта сезгә Аллаһының рәхмәте килер диде. Абу Дауд, Ибн Хиббан һәм башка мухаддислар үзләренең җыентыкларында китерәләр, һәм күбесе сахих дип әйтте. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте: "Ала ухбирукум би афдал мин дараҗати ас-салати вас-сиями вас-садақа". Мин сезгә ди, хәтта намаз укудан да, хәтта ураза тотудан да, хәтта кешеләргә садака бирүдән дә фазиләтлерәк булган, саваплырак булган бер эшне өйрәтимме ди. Ничек инде намаздан, ничек инде уразадан, ничек инде садакадан? Әлбәттә, монда фарыз турында сүз бармый. Фарыз уразадан саваплы бер була алмый. Монда сүз бара нәфил намазлары турында. Нәфил уразалары. Кемдер төннәр буе арабызда намаз укый, машалла, Аллаһ кабул итсен. Кемдер дүшәмбе җитсә, атна кич җитсә, уразасын тота. Кемдер машалла кая монда тегендә садакасын бирә. Ләкин сөйкле пәйгамбәрбез әйтте, шушылар бөтенесеннән дә саваплырак булган бер эшне өйрәтимме ди. Әлбәттә, сахабалар өйрәт диделәр. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям әйтте: "Ислаху затил байн". Бу ике кардәшнең арасын төзәтү ди. Әгәр дә ике кардәшнең арасы бузылып китсә, шуларны төзәтү өчен каядыр бару, нәрсәдер эшләү, аның сәбәбен китереп чыгару. Хәтта сөйкле пәйгамбәребезнең хадисендә килә, Аллаһ Тәгалә харам кылган ялганны да халал кылды. Әгәр дә арттырып бераз гына, менә ул бит кардәш синең турында шулай дип әйтте, машалла, ул бит сине бары хөрмәт итә дип, әз генә арттырып җибәрү дә, бераз гына алдаштыру да халал булды, хадистә килгәнчә. Чөнки бу изгелек. Һәм Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям әйтте: "Фа инна фасада затил байн хия ал-халиqa".
Чөнки ике кардәшнең бер-берсе белән арасын бозылу ди, ул һәлакәт диде. Ул юкка чыгу диде. Ул җимерү диде. Һәм газиз кардәшләрем, Риза Фахриддин хәзрәтләре үзенең Җавамигул Калим шәрехендә шушы хәдискә бик зур аңлатма яза. Һәм менә шул аңлатмадан безнең халыкка якын һәм актуаль булган бер-ике урынын гына сезгә китерәсем килә. Ул әйтә, кайвакыт авыл халкы ди. Элек бит инде кеше авыллар белән яшәгән. Бик юк кына нәрсәләр өчен ачуланышып, бер-берсе өстеннән мәхкәмәләргә, ягъни судларга кагазлар бирешәләр. Һәм хөкемләшеп, көннәрен уздырып, каннарын бозышып яшиләр ди. Бер-берсенең беренчедән үзенең күпме көне, күпме гомере бетә суд юлында йөреп. Юк кына әйбер өчен. Икенчедән бер-берсенең канын бозып бетерәләр ди. Ягъни сәламәтлеген, арасын нием. Әгәр дә бик кызык нәрсә яза. Мәхәллә системасы, мәхәллә булып яшәү, авыл картлары, мәчет картлары турында. Әгәр дә авылның яхшы картлары ди, бөтенесе дә дими. Чөнки картларның да төрлесе була. Әгәр дә авылның яхшы картлары шундый кешеләрне бер-берсен судка биреп, сугышып яшәгән, араларын килештереп йөрсәләр ди, шушы картлар. Кайсы гына очта ике кеше арасы бозылганын ишетү белән, авылда ике кеше талаша башлаган икән, ике кешенең арасында фитнә чыккан икән, шуны ишетү белән ут сундырырга баручылар рәвешендә, пожарниклар кебек, тизлек белән барып, шуларның ачу утларына су сибеп сүндерсәләр ди, тизрәк, кулларын тотыштырып яраштырсалар ди аларны. Әйдәгез дуслашыгыз инде, әйдәгез инде, бу бит дөнья малы, әйдәгез инде берләшегез инде дип. Дөньяда рәхмәт ишетерләр бу авыл картлары ди. Һәм бу хадис хәбәренә күрә, ахирәттә дә нәфил намаз, ураза савапларын үз өсләренә күп итеп алырлар ди. Менә газиз кардәшләрем, бу мәхәллә, мәчет картлары, мәчет абыстайлары, алар авылдагы шушы тәртипне тотып торырга тиешләр. Әгәр дә авылда бер ананың баласы аракы эчә башласа, әгәр дә мәчет картлары барып шунда түбәтәйләрен киеп, шуны ялтып, каралы, әйдәле бер дуга кылыйк әле сиңа. Аллаһы Тәгалә бу афаттан сакласын әле сине дип, шушы кешегә бер вагаз сөйләп ялтып килсәләр. Әгәр дә менә монда ике гаилә талашып, сугышып ятканда, Риза Фахриддин язган кебек, пожарниклар кебек килеп җитеп, әйдәгез инде дуслашыгыз әле дип, шушы авыл өчен кайгырып, мәхәлләне татулаштырып йөрсәләр, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям нәрсә диде? Нәфил уразалары, нәфил намазлары, нәфил садакалары гамәленнән дә изгерәк гамәл савабы алырлар диде. Менә Аллаһның изгелеге, менә безгә Аллаһ Тәгаләнең рәхмәтедер, җәмәгать. Һәм әгәр дә ике кардәшнең арасын төзәтү никадәр бөек изге гамәл булса, аларның булган кардәшлекләрен юк итәргә тырышу. Нәмиме, гайбәт белән, менә ул синең турында шулай әйтте, шулаймыни, ул синең турында шулай әйтте дип, аларның араларын үзү, аларны талаштыру, сугыштыру Аллаһ каршында нинди зур гынах, нинди кабахат эш микән, моны белергә кирәк. Дорогие братья, Всевышний Аллах одарил и озарил наши сердца иманом, верой в Него, в поклонением Ему. И Он сплотил наши сердца братством, любовью. И ни одни деньги, никакие земные богатства не могут объединить сердца людей так, как объединяет их вера в Него, в поклонении Ему. Всевышний Аллах сказал: «Ва'аллафа бейна кулубихим». И Аллах сплотил их сердца. Он сплотил, объединил их сердца. «Лау анфакта ма фил арды джами'ан, ма аллафта бейна кулубихим». И если бы ты израсходовал бы все, что на этой земле, если бы ты им раздал, Аллах обратился к своему пророку, посланнику, если бы ты им дал все, что на этой земле, все богатства, золото, серебро и все остальное,
ты бы не смог сплотить их сердца. Ты бы не смог объединить их сердца. وَلَكِنَّ اللَّهَ أَلَّفَ بَيْنَهُمْ. И Аллах объединил их сердца. «Иннаху азиз». Воистину Он могущественный, хаким, мудрый. Давайте вспомним те, которые пришли не вчера, не 5-10 лет назад, которые пришли сюда, в дом Всевышнего Аллаха, в этот или в другой, 15 лет назад, 20 лет, в 90-е годы. Еще тогда, когда в мечети нас было очень мало, особенно молодых, было очень мало. Когда мы с пятничного намаза, вот как сегодня, выходили с мечети, некоторые оглядывались и смотрели на нас. Как? Молодой парень, и он ходит в мечеть. Это что-то ненормальное. Люди не понимали этого. Нас было мало. И когда в мечеть приходил какой-то новенький, мы так радовались этому. Машаллах. Мы так радовались этому. Как будто месяц Рамазан пришел. И, машаллах, каждый из нас, даже если он взрослее его, даже если он с бородой, там, хазрат, имам, простой мусульманин, мы хотели как-то угодить ему, как-то обслужить его. Очень часто братья после ночного намаза, они ждали, у кого машины было, не у всех были машины, как сегодня. У кого были машины, они ждали других братьев, чтобы как-то их по домам развести. Вот так мы жили, машаллах. Вот так мы дорожили. Мы издалека давали салям друг другу, узнавали. И прошли какие-то 15-20 лет. Теперь нас стало много. И вот в природе, в мире животных, есть очень такие умные, довольно-таки продвинутые животные, которые называются крысы. Вот эти крысы, когда их мало, кто жил в деревне, это знает, они никогда днем не выходят. Потому что вот этот инстинкт, который Аллах им дал, самосохранение, не позволяет им это. Их и так мало. И они никогда не выходят так спокойно, к кормушке не подходят. Они ночью только втихаря это делали. А когда их становится много, у них вот этого качества, они теряют это качество. И они уже начинают выходить. Мы их начинаем уже видеть. И вот нас теперь, альхамдулилля, так много. И мы перестали замечать друг друга. Мы перестали дорожить друг другом. Ведь мы стали взрослыми, мы стали серьезными. Кто-то начальником стал, кто-то, альхамдулилля, разбогател. У каждого есть у нас машина, своя семья, свои хлопоты, дела и так далее, и так далее. Сегодня мы уже меньше видим, меньше замечаем друг друга. И наши глаза больше видят не братьев наших, а их недостатки. Мы не видим брата, а мы видим его недостаток. Мы легко пожираем иногда мясо друг друга, делая гайбет, осуждая друг друга. Мы даже теряем такие обычные, простые для мусульман дела. Мы даже перестаем навещать друг друга. Просто вот так поехать куда-то в Заинский район, куда-то в соседнюю деревню. Ты куда, брат, едешь? А я брату, там у нас брат живет, мусульманин, намаз читает. Поеду-ка я разведаю его. Нет, мы не нуждаемся в этом. И мы не делаем это. А ведь в хадисе посланник Аллах, саллаллаху алейхи вассалям, сказал, как-то раз один человек, он решил навестить своего брата и направился в соседнее другое селение. Бисмилля. У него такой машины, как у нас сегодня, теплой, удобной не было. Таких дорог, как сейчас, не было. Но он, бисмилля, пошел навещать своего брата. И Всевышний Аллах велел ангелу, он отправил ангела, чтобы тот поджидал его в образе человека на той дороге, которой он шел. И когда этот человек подошел, ангел спросил у него, как будто прохожий, он не знал, что это ангел. Ты куда идешь? И он сказал, я хочу навестить своего брата, который живет в той деревне. И ангел спросил, может быть, ты оказал ему какое-нибудь благодеяние, а теперь хочешь, чтобы он заплатил тебе? Ты ему сделал что-то хорошее, и он тебе что-то должен? Или там хочешь напомнить ему об этом? Этот человек, нет, он мне ничего не должен, просто я люблю его ради Аллаха. И поэтому хочу
навестить его. И тогда ангел сказал: я же поистине послан к тебе Аллахом, чтобы сказать, что Аллах полюбил тебя так, как ты полюбил такого человека ради Всевышнего Аллаха. Сахих Муслим, сборник имам Муслима. Вот у нас даже этого нет. Потому что кто-то думает, что это безделье. Я же на той неделе только ему звонил. Мы даже сейчас звонить у нас времени нет. А вот если этот брат нам бы денег должен был бы, мы бы не просто навещали, как тот ангел, мы бы его поджидали где-нибудь каждый день, может быть. Недавно прослушал лекцию одного шейха. И мне один момент понравился, когда этот шейх восхваляет Аллаха, когда начинает урок, салават посланнику Аллаху, саллаллаху алейхи вассалям, он говорит такие слова: братья, я вас люблю всех, ради Аллаха. Вот, казалось бы, такие простые слова, которые мы уже давно забыли. Этот хадис мы уже лет 5 назад читали, наверное, кто-то 10 лет назад, и забыли. Да? Вот он каждый урок говорит так: бисмилля вассаляту вассаляму аля расулилля, альхамдулилля вассаляту вассаляму аля расулилля. Братья, я люблю вас ради Аллаха. Вот это же сунна пророка. И вот этой сунны нам сегодня так не хватает. Когда один сподвижник сидел возле посланника Аллаха, мимо них проходил один брат, мусульманин. И этот сахаба сказал: я Расуль Аллах, да я же люблю его ради Аллаха, я люблю этого брата. И тогда посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, спросил: а ты ему сказал это? Нет. А ты иди, догони его и скажи. И этот сахаба побежал за ним, поспешил за ним, он догнал его и сказал ему: брат, я люблю тебя ради Аллаха. Не потому, что ты мне там должен, или там ты мне сестру выдал замуж, да, за меня, или там еще-то что-то мне с бизнесом помог. Нет, он догнал его и сказал: брат, я люблю тебя ради Аллаха. И тот ответил ему: да полюбит тебя Аллах, ради которого ты полюбил меня. Этот хадис в сборнике Абу Дауда. Вот простоты, вот такой простоты, которая была у сподвижников. А сподвижники, мы будем стоять и завидовать им, как они после посланника Аллаха пойдут в рай. И их ногтей мы не стоим. Вот мы должны подражать им во всем. Аллах субханаху ва хак тағала араларыбызда булган әлфәт мәхәббәтләребезне арттырса иде. Бер-беребезне хөрмәт итеп, бер-беребезне Аллах ризалыгы өчен яратып, Аллах ризалыгы өчен генә хәл-әхвәлләребезне сорашып, Аллах ризалыгы өчен яратышып яшәүләрне Раббым насыйп итсә иде. Пәйгамбәребез саллаллаху алейхи ва саллям әйтте: кыямәт көнендә булыр шундый бәндәләр ди. Алар пәйгамбәрләр дә түгел, шаһидләр дә түгел ди. Ләкин аларның буласы дәрәҗәләрен күреп, пәйгамбәрләр, шаһидләр көнләшеп торырлар ди. Кемнәр алар? Аллах ризалыгы өчен бер-берсен яратып яшәүче иман ияләре ди. Раббым безләрнең мәхәббәтләребезне арттырса иде. Раббым безләргә үзенең кыямәт көнендә гарыш күләгәләрендә ике бер-берсен Аллах ризалыгы өчен яратышкан минем күләгәмдә булыр диде. Раббым безне шул күләгәләрдә җыеп хөрмәт итсә иде, үзенең җәннәт бакчаларын насыйп итсә иде.